Акыл һәм буй җитмәслек күкләрдә дә, диңгез тирәнлегендә яткан инҗеләр шикелле, мөгъҗизаи һәм гаҗәеп хәлләр була. Җиргә дә төрле әкәмәтләр, сер, өмет иңә. 7 сер, 7 инҗе бөртеге, 7 бөек ачыш безгә күптәннән җибәрелгән иде. Бары тик 7нче, иң әһәмиятле инҗе бөртеге генә һәркемгә якын, чөнки аны кеше үзеннән эзләп таба ала. Әмма 7нчесе һәммәсен дә берләштерә һәм инҗеләрне эзләп табучыларга якты нурлар сибеп, янган йолдызлы галәмнең хакыйкатьне ачып бирә. Күзләрең шундый матур синең, инҗе. Нәкъ инҗе инде менә. Рамай соклану тулы карашын кыздан ала алмыйча торды. Син нәрсә? Чынлап табарга җыендыңмы әллә? Инҗе Рамайга текәлеп карады. Ишеттеңме? Мин сине сорарга килгәч, әтиең нәрсә әйтте? Дип көлемсерәде Рамай. Ул авыр сулап куйды. Син аларны каян эзләрсең икән? Егет кызга елмаеп, кочаклады аны һәм алар сөйләшә-сөйләшә авыл урамы буйлап атлап киттеләр. Авылның икенче башындагы көчле, нык куллар күгәрченне ышкындырып җибәрде. Оч, һәм аны сакла. Юлында таяныч бул. Йырткыч аның эзенә төште инде. Күгәрчен тымшыгын селкетеп алды. Шуннан соң ул саубулашуын белдергән сыман йорт өстендә берничә әйләнеш ясады да җәйге төндә югалды. Эзләп табам инҗеләрне, әтиңә алып кайтам. Рамай сүзләрен җилгә ташламый, диде егет. Тик менә ул инҗеләр турында күбрәк беләсе иде. Бәлки ул инҗеләрне осталар каласындагы ярминкәдә генә сатып алып буладыр. Җүләрем син минем, диде инҗе ягымлы елмаеп. Нинди ярминкә ул тагы? Алар бит җиргә күктән төшкән. Бәлки син минем йөрәгемне дә сатып кына алмакчы буласыңдыр. Юк, дип күрсенеп куйды Рамай. Минем ул хәтле акчам юк. Ярар, инҗеләр турында әтиемнән ишеткәннәремнең барысын да сөйлим алайса. Шулай сөйләшә-сөйләшә алар инҗеләр өенә килеп җиткәннәрен сизми дә калдылар. Исәнме, егет? Инҗенең әтисе баскычта серле күктә тоз бөртегедәй җимелдәгән иң якты йолдызның нурларына коенып басып тора иде. Мин сиңа инҗеләр турында сөйләргә сүз бирдем. Без үзебезне аңласын өчен дип, шулай ук һәр кеше үзенең тамырын, ягъни нәсел-нәсебен, үткәнен һәм киләчәген белсен өчен дип, күк безгә 7 бөртек инҗе биргән. Бу мизгелдә әти кешенең күзләре тонык кына җимелдәгән йолдызларны хәтерләтеп алды. Инҗе бөртекләрен табып аңлаган кеше галәмнең кануннарын ачып, кешеләргә җиткерер. Хәзер ул зур акыл иясе, ачык күңелле дәрвиш, аның һәрбер сүзе яңалык булып тоелды Рамайга. Мин аларны каян табырмын икән соң? Дип кулларын җәеп җибәрде Рамай. Шундый әйберләр бар, аларны бары тик үз йөрәгеңнән генә табып була. Дип әйтеп куйды инҗенең әтисе, Рамайның ни уйлаганын сизгәндәй. Уңышлар сиңа, егет, диде ул бераздан һәм өйгә кереп югалды. Рамай сөйгәнне инҗенең тәрәзәсе каршында байтак вакыт басып торды әле. Баш очында ялгыз йолдыз балкып яна иде. Төнге салкын һава йокымсыратмас, юлда баруы җиңелрәк булыр дип уйлады ул. Борынгыдан килгән йола буенча әүвәл егет басу капкасы янында туктап, дуга кылды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Изге ният белән юлга чыгам. Юлым хәерле булсын, диде ул. Арырак урман авызындагы шикләвеклектә караңгылык тагы да куера төшкәнен күз кырые белән генә шәйләп алды егет. Мизгел дә узмагандыр, шайтан вәсвәсәсе күз алдыннан юкка чыкты. Бары тик кара су, чуалчык ботакларны төнгө җилә җил тибрәтә иде. Күзгә әллә нәрсәләр күренә башлады, диде ул сөйгәнне турында уйлый-уйлый. Рамай газиз әнисен,
Кадерле инжесен, ышанычлы дусларын, хәтта кәләшнең әтисен җылы матур сүзләр белән исенә төшереп алды. Шуннан соң кулындагы тәңкәне тузанлы юлга куйды, сәфәр чыккан берәр юлчыга хәер булыр, һәм ул йөрәгендә җиңеллек тоеп урманга таба атлады. Миңа хәер хаклы бул, юл иясем. Мин әйләнеп кайтачакмын, барыбер кайтачакмын, һәм әлбәттә буш кул белән түгел. Урман эченәрәк керүгә, егетнең артында күләгәләр кабат куерды. Ул да булмады, ачуланып ырылдаган тавыш ишетелде. Һәм шул мизгелдә караңгылыкта җансыз ике ут кабынды. Быздай салкын, кырыс күз карашлы, алагаем зур кара бүре. Төнге урман исен иснәштереп, киң маңгайлы башын уңга-сулга йөртеп алды. Әгәр Рамай шул чак артына борылып караса, ул үз карашында зур казык тешле йонлач албастыны, аннан да битәр, аның быздай үтә күренмәле гәүдәсе аша шәйләнгән кеше сынын күреп алган булыр иде. Рамай белән инженең борынгы бабалары данлы һәм горур халык булган. Аларның мәңгелек көндәшләре һәм аясыз дошманнары булган кара бүреләрнең соңгы токымы хәзер Рамайны эзәрлекли. «Инҗеләр!» дип хырылдады бүре. «Хәйләкәр ак бүреләр! Бу юлы сез дигәнчә булмас. Бу малай, ул хәтлүк ахмак түгел. Ул мине туп-туры инҗеләргә алып барачак. Һәм аларны минем үземә тоттырачак әле. Менә шул чагында безнең уру яңадан калкачак». Җир кануннары китабында булай диелгән. Нәсел уруның соңгы дәвамчысы, әгәр ул кеше кыяфәтен югалткан икән, күкләр бүләк иткән сер мөгъҗизалар белән идарә итә алмый. Алар бары тик көчле, ихтыярлы һәм изге күңелле, ярата белгән кешеләргә генә буйсына. Моны карт ак бүре, ак батырлар уруының соңгы яугире бик яхшы аңлый. Рамай елгаларының шилтерәүенә, кошларның көйләренә колак салып, армый-талмый алга атлады. Рамай бер туктаусыз сөйгәне инҗене, аның сөйкемле күзләрен, бөләем елмаюын, шатланып, шукланып көлүен күз алдына китерде. Әлегә Рамай бернинди дә маҗараларга да тарымады. Хәер, урман ешлыгына кергәч, ул яраланган күгәрченгә тап булды. Батыр кыш кем беләндер алышкан, тик көчләр генә тигез булмаган ахры. Аның канатлары кайрылган, йон кауралары таланган, йылкынган иде. Тагы шул икән, артыннан ниндидер күләгә ияреп баруын берничә мәртәбә искәрде Рамай. Ул арада Рамай куенындагы күгәрчен хәл алды булса кирәк, ул үзенә ирек даулап кыймылдый башлады. Егет кышның йоннарыннан сыйпап алды да, кинәт аны өскә чиеп җибәрде. Шул вакыт аңа ак кардан да аграк, искиткеч матур икенче бер күгәрчен килеп кушылды. Рамай елмайды, шундук әнисен искә төшерде. Балачагында әнисе аңа җырлар җырлый иде. Күк йөзендә бетерелгән ак күгәрчен бер каурыен төшереп җибәрде. Каурый салмак кына уйнаклап егетнең учына килеп кунды. Шул мизгелдә Рамайның тузанлы үз киеме юкка чыгып, аның урынына күгәрчен каурыендай аппак күлмәк пәйда булды. «Менә мөгъҗиза бу ичмасам!» дип сакланды егет. «Бу күлмәк шат әнием теккән күлмәк иш!» Нәкъ шул мизгелдә еракта яман сулап улаган тавыш ишетелде. «Кара син моңа, җырлаган була бит әле җитмәсә!» дип көлемсерәде Рамай. «Бу күләгә тәки минем арттан калмаска булды бугай. Тик ул мине куркыта да, җиңә дә алмас!» Тарткалап ниткәләп, Рамай күлмәген рәтләштереп, алга таба юл тотты.
Кояшның беренче нурлары төшә башлагач кына Рамай осталар каласына керде. Иң башта Рамай тимер эше осталары янына китте. Кыйммәтле инҗеләр өчен кысаларны алар ясамый кем ясасын? Тимерчеләр Рамайга кысаны бик тиз ясап бирделәр. Ә инҗеләр турында исә нәкышы бизәкчеләрдән сорарга киңәш иттеләр. Аларның күзләре кыйммәтле, затлы нәрсәләрне бик тиз күреп ала. Тимер эш осталары аның хезмәтен югары бәяләделәр. Уртада Рамай белән инҗе сурәте, ә чикләре 7 фирәзә ташлары белән бизәкләнгән. Рамай осталар каласында әнә шулай бик күп һөнәрләр үзләштерде, хәтта матур-матур бизәкле һәм шук шәшәкле бик затлы сөлгене дә тукыган. Рамай үзе шүкеп ясаган бизәген кала кешеләренә бүләк итте. Осталар үз чиратында Рамайга йомшак бизәкләр төшерелгән читекләр тегеп бирделәр. Кызганыч, бу калада инҗесенә алып кайтырга тиешле инҗе бөртекләрен генә дә таба алмады егет. Аның каравы, яңа дуслар тапты ул, бик күп һөнәрнең серенә төшенде. Ә бу инде чын хәзинә. Су кырыенда Рамай сәер күренешкә тап булды. Куе тал ботаклары арасында искитмәле әдәми зат суга таба иелгән иде. Гүя тылсымлы балык мәкерле таллар кырган ятмәгә эләккән. Әллә чынлап та су анасы инде бу, дип шаккатты Рамай. Тылсымлы кызны азат итте Рамай. Кем син, сылукай? Дип исе китеп сорады егет. Вакыт елгасының хуҗасы Фирүзә турында ишеткәнең юкмыни? Дип елмайды кыз. Егетнең күзләре шардай булды. Син елга иясемени? Менә син нинди икән? Елга шибәренең йөзе искиткеч матур, ләкин җир кешесенә хас матурлык түгел иде ул. Әллә елга суының салкынлыгы аның нәфис йөзенә күчкән тагы? Бары Фирүзә ташыдай зәңгәр төстәге яшькелт күзләр генә тире. Алардан шаян нурлар сирпелә иде. Рәхмәт яусын сиңа, дип башын какты Фирүзә. Бу тал белән безнең аралар күптәннән бозылды инде. Ә син үзең кем? Кая таба барышың? Рамай сөйли башлады. Егет сөйләгәннәрне тыңлагач, бәллүр шәшле кыз озак кына дәшми торды. Ул инҗеләр турында минем ишеткәнем бар, дип уйчан сүз башлады ул. Иң кадерле, иң кыйммәтле нәрсәләр бөтенләй сез күз алдына да китермәгән һәм хәтта сәер кыяфәтле дә булырга мөмкин. Бу турыда кабат уйлан. Ә хәзер ярга ятып бераз ялый. Сиңа чынлап та ял кирәк. Елга иясе акрын гына җырлый башлады. Ул шундый сихерле җыру иде, егетне йокы басканнан баса барды. Бираздан елга дулкыннарының шавы да ишетелмәс булды. Бираздан вакыт елгасы ашкынып кирегә ага башлады. Рамай! Тур, Рамай! Егет күзләрен ачты. Тавыш килгән якка карап, елга ярына барып басты. Өнеме бу, әллә төшеме, һич аңламассың. Аның каравы артында гына ишетелгән бүре улавы бүтән бер нәрсә белән дә бутап булмый иде. Рамай тиз генә агачлар күләгәсенә кереп, куе ябалдашлы мәхәббәт имән артына яшеренде. Усал ырылдап, яр буена бер көтү бүре килеп чыкты. Аларның төсләре сәер, сумаладай карайынлы, ә кыяфәтләре белән явыз һәм җитез, көчле кешеләрне хәтерләтәләр иде. Бу минем арттан ияреп килгән күләгә шәүлә бит. Убырлар. Бүреләр кытышкыч итеп уларга тотындылар. Алда, елга борылышында, әле генә урманнан чыккан кызлар куркуларыннан катып калдылар. Кызларның берсе иң матур, инҗегә шул хәтле ошаган иде. Рамай нишләргә белмичә, имән чукмарны иелеп алды да, бар көченнән бүреләр артыннан чапты. Әллә каян гына ак киемнәрдән булган озын гәүдәле егетләр килеп чыктылар да,
қара бүрелерінің юлына арқылы бастылар. Алар бір мезгілде қияфәтлерін үзгәртіп, ақ бүрелерге әверілділер. Ақ бүре, изге ақ бүрелер, яқтылық сақшылары. Менә сіз нинди икән, халқыбызның қорқу білмәс яклаушылары. Көчле ак бүреләр дошман белән батырларча алышканнар. Соңгы сулышларына тикле сугышканнар. Рамай ырыш уртасына җилдәй очып керде. Шукмары белән әле уңга, әле сулга кундыра-кундыра кара бүреләрнең сыртларын кыйызлады. Үзе исә аларның очлы казык тешләреннән качарга тырышты. Сулый бит ул. Рамай кар белән ярым капланган хәлдә яр буенда ята иде. Аның янында кайгы хәсрәткә чумып кызлар утыра иде. Ырыш булган җирдә яткан үле гәүдәләрне диңгез булып аккан канны тизрәк капларга тырышкандай күк йөзеннән кар ишелә. Ике якта бер-берсенә каршы торырлык иде шул. Көчләре дә, батырлыклары да бердәй тигез иде. Ак бүреләр нәселеннән берсе дә исән калмаган. Ләкин кызларны коткарганнар. Димәк, җирдә кеше нәселе дәвам итә. Бик күп еллар, бәлки гасырлар үткәч, борынгы бабаларның дәвамчысы булып, якты, матур тормышка өмет, ышаныч белән бу җиргә Рамай килер. Яклаучыбыз исән! Кыз баланың җылы ушы егетнең яңагыннан карны сыпырып төшерде. Рәхмәт сиңа, батыр егет. Моннан соң ак бүре урынына син якларсың инде безне. Шулай бит? Рамай бер-берсенә ябышкан иреннәрен көчкә кыймылдатып, нидер әйтмәкче булды. Шул чак ниндидер шартлау, гөрселдәү ишетелде. Елгада быз кузгалды икән. Су үзенең агышын тизләткәннән тизләтте. Вакыт агышы ничек тиз акса, егетнең дә күз кабатлары көчлерәк йомыла башлады. Ул тагын татлы йокыга талды. Кайдадыр еракта, икенче як ярда сагышлы итеп улаган тавыш та акраная төште. Бу тавыш иясе кан кыйгыч ырышта убыр әдәмнәр үлеп беткәнгә сакранып елаучы, шул ырының соңгы вәкиле кара бүре иде. Рамай күзләрен ачты. Тирә-якта беркемдә юк. Дошманнар да, ак бүре дә, кызлар да. Хәтта Фирүзә дә юкка чыккан. Аның иреннәре бары җил ырынганын тояды. Колаклары өшеп баручы аккышларның бердәм канат җилпүе чыгарган сызгыру тавышын гына ишетә. Әле генә гаҗәеп төш күрде бугай ул. Рамай үзен баштан аяк җинтекләп тикшереп чыкты һәм шул чак теге шибәр кызның бүләген, алтын билбауны искәреп алды. Борынгы бабаларыбызның изге билбавы бит бу. Хәзер Рамай туган җирен, үз ватанын яклаучы. Әнисенең ак күлмәге өстеннән шушы билбау белән билен кысты да Рамай ары китте. Аның артыннан елга дулкыннары бәллүр чәчле кыз тавышы белән бик озак пышылдаштылар. Сау бул Рамай. Күргәннәреңне онытма. Бәхетле бул. Бу авылда мөгаен шат күңелле яхшы кешеләр яшидер, дип уйлады Рамай, сырлап бизәкләп ясалган биек булдырга карап. Шундук ишек ачылды. Эчтән булдырга бер төркем яшьләр сибелде. Рамайны күреп, куаныштылар, бер-берсен уздырып, өйгә кич утырырга чакыра башладылар. Йорт хуҗалары Рамайның билдәге яклаучы билбавын күреп, кунакка аерым хөрмәт күрсәтергә тырыштылар. Иң түргә утыртып, сыйлый башладылар. Рамай юл йөреп, шундый ашыккан иде, рәхәтләнеп сыйланды.
Кайсы яклардан син, Рамай? Дип кызыксынды хуҗаларның кызы кара күзле Зөһрә. Нәсел ырыуың кемнәр? Барысын да яшермичә сөйләп бирде Рамай. Егетләр бөтенләй омтылып, бар күңелләрен биреп, ә кызлар моңсуланып, уйлары белән хыял дөньясына йөзеп тыңладылар. Зөһрәнең әти-әнисе исә Рамайга яратып, үз итеп озак карап торды. Зөһрәгә, аның әти-әниләренә бәхет теләп, сый-хөрмәт өчен зур рәхмәтләр әйтеп, Рамай юлга җыена башлады. Хуҗалар аңа карап кына торырлык матур шигелгән ак сөлге бүләк иттеләр. Ә Зөһрә бирнәләре сакланган сандыктан йомшак җылы шәл алды. Минем исемнән инҗеңне үп, бер кайчан да аның йөрәгенә салкын тимәсен, диде кыз. Шуннан соң ул шаярып бармак янады. Караны, безне онытма. Кавышкач та кунакка килегез, гаиләләр белән йөрешербез. Егетне озатырга бөтен кунаклар чыкты. Беренче мәртәбә адашты Рамай. Таң атканда тирә-юньгә яктылык сирпелгән вакытта Рамайга чынлап та бер сәер юлдаш очрады. Үзе яланаяк, барлы-юклы киемнәре теткәләнгән, түбәтәе тузанга баткан, арган күзләрендә күптән ризык күрмәгәнлеге чагыла иде. Рамай юл биштәрен чишеп, аны юлчыга сузды. Сыйларымны кабул итеп ал, мөхтәрәм илгизүче, диде Рамай хөрмәт белән. Таныш булыйк, минем исемем Рамай. Рәхмәт, егет, дип башын иде юлчы. Кешеләргә яхшылык кылсаң, ширең китәр, сихәтең артыр. Ә мин хаким булам, илгизүче табиб. Мин адаштым бит әле, диде егет. Кеше юлы аның үз йөрәгеннән башлана, ә аннары икенче кеше йөрәгендә дәвам итә, диде хаким һәм ипине икегә сындырды да бер өлешен Рамайга сузды. Ниятең турында сөйлә әле, бәлки мин сиңа дөрес юл күрсәтә алырмын. Алар калкулыкка утырып, күргәннәре турында да, әле күрергә тиешләре хакында да сөйләштеләр. Син адашмагансың, Рамай. Елга иясе дөрес әйткән. Син эзләгән инҗеләр кай вакытта әллә нинди кыяфәтләргә керә. Көнчыгышка, кояш чыкка якка бар син. Инҗеләреңне тиздән син шунда табарсың. Каян эзләргә соң аларны? Дип кулларын җәйде Рамай. Барам да барам, ник берсе табылсын? Табу ул, кай вакыт төшенү дигәнне дә аңлата, Рамай, дип елмайды мусафир. Иң кирәклесен үз күңелеңнән эзлә. Ә синең юлың инде төгәлләнеп килә. Бик авыр булса да, иң мөһиме, үзеңә юлны тап. Төсен җуйган түбәтәен салды. Изге күңелле булуың һәм ил гизүче мусафирга хөрмәтең өчен бүләк итеп ал әле шуны, Рамай. Минем бүтән бер нәрсәм дә юк, дип моңсу гына елмайды ул. Үзең ялан баш йөрерсеңме ни? Дип әйтә башлаган иде, тотлыгып калды. Мусафирдан җилләр искән иде. Каршыда ул барасы юл гына ялтырап ята һәм көнчыгыштан кояш күтәрелеп килә иде. Таң атканда ул яланга чыкты. Күксел күгәрчен канатларын кагып, аның янына очып килде. «Йә, исәнме, дускай?» дип башын селкеде Рамай. «Күрәм, син дә ялгыз ахырың». Күгәрчен йомшак каурый белән Рамайның яңаган сыйпап алды да җилкәсенә кунды һәм акрын гына гөрләргә тотынды. Рамай кыш телен белми иде. Күгәрчен үзенең сәяхәте турында сөйлидер кебек тоелды аңа. Кышларга гына түгел, кешеләргә дә юл күрсәтүче, иң дөрес юлны табарга өйрәтүче якты йолдыз турында да иде бугай аның сүзе. «Инҗем!» дип пышылдады Рамай. «Кайларда йөрисең син хәзер, кадерлем минем?» Рамайның икенче җилкәсенә ак күгәрчен килеп кунды. Үзенең канатлы дусты белән гөрләшә башлады. «Син минем илем, өметем, язмышым! Инҗем минем, инҗе бөртегем минем!» кычкырып җибәрде Рамай. Шаян кояшның кайнар нуры егетнең керфекләре аша үтеп,
Аның күзләрендә уйнады, әйтерсеңле ышкыннар бийде. Рамай күзләрен кысты һәм кинәт, ни гаҗәп, ул елга иясе Фирүзәнең су көзгесеннән үзе күргәндәй булды. Менә алар, әнисе җибәргән күлмәк, йөрәгенә мәңгегә кереп калган бишек җыры, осталар каласында һөнәрчеләр биргән бүләкләр, авыл кызы, кара чәчле Зөһрә бүләк иткән шәл, аның әтисе әнисе биргән сөлге һәм зирәк мосафир Хаким истәлеге түбәтәй. Халкы өчен изге саналган туган җирне яклаучыларда гына була торган алтын билбау. Калганнары барысы да минем белән, дип пышылдады ул. Шул мизгелдә Бәллүр су көзге күз алдыннан юкка чыкты. Пар күгәрченнәр исә күккә күтәрелделәр. Рамай күгәрченнәр артыннан озак кына карап торды. Кошлар туган якларына юлны һәр вакыт таба, дип җилкәсен сикертеп алды ул. Димәк, миңа да өйгә кайтырга вакыт. Аннары нәрсә булса, шул булыр. Егетнең төс, матур гәүдәсе башак дулкыннары арасында кереп югалган вакытта урман аланнарына караңгылык иңә башлады. Менә шул чакта кара бүре пәйда булды. Ул борын тишекләрен киңәйтеп сулыш алды һәм нәфрәтләнеп ырылдады. Ахмак егет, дип ырылдады бүре. Үзенең нәрсәгә ия булганын да белми. Ул минем явыз дошманыма юл күрсәтәчәк әле. Шул вакытта мин барысына да ия булырмын. Егетне аны каршы алырга бөтен авыл җыелган иде. Күгәрченнәр ише, дип төшенеп алды Рамай. Инҗенең әтисе баш иеп сәламләде. Көчле иратның ирен читенә елмаюы кунган кебек иде. Кайтуың белән котлыйм, яклаучы, диде инҗенең әтисе. Рәхмәт, дип хөрмәт белән башын иде егет. Аннары авыр сулап, яклаучы исеменә лаек булуыма үзем дә ышанып бетмим әле мин. Инҗеләрне табып алып кайта алмадым бит, дип әйтеп куйды. Әтисе белән кыз бер-берсенә карашып алдылар. Агайның җитди йөзенә елмаюы күренде. Ялгышасың, яшь егет. Мин сиңа аларны монда алып кайтырга куштыммыни? Ничек? Егетнең тавышында аптырау яралып ята иде. Сез миңа инҗеләрне табарга куштыгыз бит. Аңлат әле аңа, кызым, дип көлемсерәде әти кеше. Инҗе Рамай янына йөгереп килде. Гашыкларның куллары ниһаять очрашты. Кешеләр егетне әйләндереп алдылар да аның киемнәрен кызыксынып карый башладылар. Бигрәк тә алтын билбауга игътибар иттеләр. Син акылкаем, оныткансың ахры, диде инҗе сөйләшә алырлык хәлгә килгәч. Әти сиңа инҗеләрне табарга кушты. Алар нинди генә булсалар да, син аларны таптың бит, әйеме? Мин ул инҗеләрне Рамай тапкан дип уйлыйм, кызым, дип башын селкеде әти кеше. Кызым, син ерак юлга канатлы ныгымаган кышны озаттың. Хәзер ул синең яныңа шын лашын булып кайтты. Рамай үзенең инҗеләрен тапкан инҗе. Мин ул инҗеләрне аның күзләрендә күрәм. Кояштан да яктырак булып янаучы, яклаучы билбавы да титмәгә генә аның билендә түгел. Дәррәү гүләп кешеләр кулларын чапты. Кинәт көн караңгыланып китте. Авыл өстендә авыр кургаш болытлар күренде. Ул да булмады. Куркынып кычкырган тавышлар ишетелде. Көн батыштан урман ягыннан кешеләргә табы күләгә шәүлә якынайганы күренде. Убар! Бүрегә әйләнгән кеше! Дип бала чагылар кычкырыша башлады. Ак бүреләр замандагыча итеп, егетләр, иратлар иң алгы рәтләргә бастылар. Галәм зур кара бүрене аның каршына килеп чыкты. Бүре убырның бызлы күзләре ак киемле кешегә быраулап карый иде. Инҗеләр! Ак бүре!
Миңа бир аларны. Алар минеке булырга тиеш. Җавапны көтеп тормыйча, бүре үзенең дошманына ташланды. Энҗенең әтисе кулы белән бер генә хәрәкәт ясады. Бүре әллә кая очып киткәндәй булды. Ул күренмәс диварга бәрелгән шикелле артка атылды. Аннары аның Рамайның көчле йодрыгына каршы алды. Кагыласы булма! Рамайга яклаучы билбавы ярдәм иттеме? Әллә юл йөреп ныгыган яшь егет чынлап та көчлерәк идеме? Кара бүре җиргә барып төште. Бер караганда ул инде юл тузанында аунап ята иде. Минем гаиләмә кагыласы булма! Дип кисәтте аны Рамай, кулы белән авылдашларына таба ишарәләп. Әйе, бүгеннән ул авылдашларының гомерлек яклаучысы. Бар, Тәмугыңа кире кит. Аның өчен үзенең кара күңеле Тәмуг. Бу сүзләрне Энҗенең әтисе әйтте. Ул куркып калган кызын кочаклады. Кара бүре дә үзенең инҗеләрен эзли бит. Ничек инде? Диде Рамай. Ул да Энҗенең кулын сорадымыни? Үзенең нәсел ыруын дәвам итәр өчен, дип башын селкеде ата кеше. Ләкин аның нәселе ыруы кара бүрегә әйләнгәннәр нәселе. Убырлар ыруы. Ә мин ак бүре. Кешеләр уруын яклаучы ак бүреләр нәселенең иң соңгы вәкиле мин, Рамай. Сәер. Ләкин кайсыдыр яктан кара бүреләр безнең кардәшләребез. Менә ни өчен елга буендагы бәрелештә дә көчләр тигез булган, аңлады Рамай. Бир инде энҗеләрне, бир! Тешләрен тешкә бәреп, бүре шулай ыңгырашты. Юк, кара бүре, юк! Дип башын селкеде карт ак бүре. Син үз энҗеләреңне күптән таптың инде. Ләкин алар бар да кара булып чыкты. Энҗенең әтисе дошманына бу юлы әрнүле караш ташлады. Туган җирне ярату, хезмәт шатлыгы, ватанга мәхәббәт, күңел байлыгы, ышаныч һәм сөю турында җырлыйсы урынга, балачактан көнләшү, ачу, кансызлык, ялган, усаллык, кешеләрне күрә алмау, нәфрәт якын булды сиңа. Менә синең энҗеләрең шулар убыр. Син яктылыкны, яхшылыкны яратмадың. Ак бүре тавышын күтәрә төште. Кояш астында сиңа урын юк. Барсы да алдавыч булган шәүләләрдән генә торган үзеңнең караңгы дөньяга ки. Үзең дә аңлагансыңдыр. Шын хәзинәләр кеше күңелендә генә була ала. Шуңа күрә дә мин ак бүре кеше. Без монда барыбыз да кешеләр. Ул кулын җиңелгән дошманына өстенә сузды. Ә син бары тик шәүлә генә. Син үзеңнең күләгәң. Сине кызганам мин. Хуш. Шул сүзләрне генә көткәндәй, ак бүре кулының бер хәрәкәттә күк йөзе ачылып китте. Ялтырап кояш чыкты. Убырның гәүдәсенә кояш нурлары төшүгә, авыл кешеләрен шаккаттырып, аның йөз кыяфәте иреп юкка чыга башлады. Юл тузанында бары сыры тап булып күләгә биеде. Кыска гына мизгел эчендә ул да күзгә күренмәс булды. Ул кире килмәсме? Дип сорады Энҗе әтисеннән, Рамайның колларына шатырдап ябышкан килеш. Киявеңнән сора, дип елмайды әтисе. Хәзер ул синең яклаучың. Энҗе, минем яклаучым, дип Рамай кызга күз кысты. Алар икесе бергә көлеп җибәрделәр. Көлүгә бөтен авылдашлары кушылды. Гафу ит, бабай. Минем бер нәрсәне беләсем килә, дип егет ак бүрегә мөрәҗәгать итте. Сыра улым, диде карт яугир. Рамай һәрбер бүләген исенә төшерде. Әнисенең бүләге матур күлмәк, ул бишек җыры, осталарның бүләге шитек, шәл белән сөлге кунакчыл авыл халкы бүләге. Мусафирның түбәтәе,
һәм туган илне яклаучының билбауы. Рамай үзенә бирелгән бүләкләрне исенә төшерде. Минем инҗеләрем 6 гына килеп чыга түгелме соң? Язмыш миңа 6-ны гына бирде. 7-нчесе кайда соң? Моның сире нидә? Инҗенең әтисе аның янына килде дә кысып кочаклады. Аның сире, Рамай, нәкъ менә бер нинди сер булмауда. Дөньядагы бөтен нәрсәне дә без, кешеләр, берләштерәбез. Кара әле тирә-ягыңа. Ни кадәр бәхетле, шатлыклы йөзләр. Ул үзен уратып алган шат һәм уйчан, моңсу һәм дәртле, яшь һәм карт авылдашларына куллары белән ишарә ясады. Синең дусларың, безнең күршеләребез, бөтен дөнья, кадерле балаларын кочаклаган кебек безне кочаклаган йолдызлы күк йөзе. Булар бар да без, Рамай. Без бу җирдә бер гаилә. Безнең мәхәббәтебез, дуслыгыбыз, хөрмәтебез, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуыбыз. Булар бөтен җир шарында иң әһәмиятле хәзинә. Онытма бу турыда, яклаучы. Онытма бу турыда, улкаем. Онытма, Рамай. Үз инҗеләреңне бөтен күңелең, бөтен йөрәгең белән сакла. Мине дә онытма, дип шаяртты инҗе егеткә тагы да сыена төшеп. Рамай сөйгәненең матур күзләренә сокланып карады. Бер мизгелгә генә ул бу күзләрдә бик нәни генә булган 7 инҗе бөртеге күргәндәй булды. Ул бөртекләр Рамай белән инҗенең туачак балаларының күзләрен төсмерләтә иде. Мин онытмам, диде Рамай. Мин ышанам. Мин беләм, хәзер барысы да яхшы булачак. Яңа кояшлы матур көн башланды. Көннәр һәр чак шулай якты, шатлыклы, бәхетле булсын өчен әле бик күп тырышырга кирәк иде. Кояш һәм ай яктысы акрын гына алмаша тора, көн артыннан көн килә, 7 инҗе бөртегенең мәңгелек балкышы Хак Тәгаләнең ризалыгы булып, кешеләргә нур сибә.